أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الله مع الذين اتقوا والذين محسنون. Barcha ulug'larimiz, maqtovlarimiz, hamd sanalarimiz bizni yo'qdan bor qilib, ushbu dunyoga komil, ko'rkam, qiyofatli etib yaratib, yuraklarimizga iymon nuri soluvchi, yo'qlikda butunlikni beruvchi, endi o'zining rahmati bilan jannatga kirituvchi, o'zining azobi bilan jahannamga soluvchi, bu dunyoning Robbisi, qiyomat kunining Robbisi, birdan bir ibodatga loyiq bo'lgan zot Alloh subhanahu va taolaga erishdi. Sevgili Resulümüz Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'e salatları, selamları erişse idi. Allah Teala o'zi va'da etgan maqom Muhammed dereceni berib ulug' fazilatlarini taomda Allah Teala ulug'atsa idi. Men shahid etaman Allah Teala bor, Allah Teala bir, ham Allah Teala'dan boshqa iloh zot yo'q. Ham shahid etaman suyukli Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onun elchisi va peygambari. Endi shahid etaman Allah subhanahu va taala Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'ga indirgan hamma so'z, hamma vazifa, missiya Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem adam bolalarına yetkirdi. Ham bu missiya qiyomat kunida hatli saqlanib qolacak. Kichkina chaqda 7-8 balkim 9-10 yoshlar vaqtida, ya'ni maktab tushir vaqtida shunday bir tush kirdi. O'zim bilan bo'lgan hal o'zimga tush kirdi. So'ng uyda. Mana bizning ort boqshamizda biz ovulda turamiz. Ovulning eng oxirgi uyida bizning uram ovulning eng qiyi. Ovulning orti deb sanaymiz biz. Ana chunki shaharga chiqib ketib yo'llari, sivilizatsiyaga chiqib ketib yo'llari ikkinchi yoqqa. Bizniki ort deb sanaymiz endi. Ham bizning shu boqshadan so'ng Tekey yor. 20-30 metrli yor. Toshvoga turgan shu yozlarida. Sondan so'ng buva, ko'l ham endi o'rmonlar, qora o'rmonlar deydi. Biz bu yoqda har vaqtda mana mening og'zlarining tuvasidan bilib biyikchiga samimiy quyosh bu yoqqa botadi. Bir yoqdan motu u yoqda, lekin kichkina yoqda qo'rqinish yo'q edi bizning uchun. Qo'rqadirik u yoqda, quyosh botgan yoqda. Chunki u yoqda qizil bo'lib jonadiriye, hamma shu o'rmonlardir, qora bo'lib butun dunyoga yo'q etadi, qorong'iga aylanadi shu. Endi kichkina chaqda Peygamberimiz Muhammed sallallohu alayhi vasallam sunnati bilan biz hammamiz bilamiz, bolalarni tarbiyalagandan aytganda Peygamberimiz Muhammed sallallohu alayhi vasallam aytadi, mag'ribdan so'ng, ya'ni kechki oqshom namozidan so'ng bolalarni o'ramga chiqarg'atdi. Вечером после mag'rib namozi детям на улице neza нежелательно гулять. Не еще, чunki dunyolikda shayton to'ytaradi. Да? Это время распространения по миру shaytonov, jinov. Shunga ko'ra bolalarni sog' etarishi ida qaytaradi. Mana как раз mag'rib shu vaqtda biz indiskan bilan qaridirikda. Mana shunday kishilardan so'ng bir tushimda shunday voqealar. Mana Quyosh botir oldina botgan vaqtida mana shu o'rmonlarning ortida kela budda mana shunday ayrilib tog'lar shunday kichkina o'rmondan bigirak, lekin tog'lar ular bek ko'p. Ular kelgan sayin butun dunyo silkina boshlaydi. Mana qattiq vibratsiya butun dunyo silkina. Kela endi qorong'ilikda ko'rinadi ularning ko'zlari bor. Ağızları var, kulakları var. İki türlüler. Birlerinin kulakları şunun hatta zor, jil bilen barış şekilde. Bunlar big zor. İkincilerinin ağızları şunun hatta ki, teşleri jirge sürünüp baran. Kilgende bir nesile kaldırıyor bütün orman tigizlerine. Kulga kelip jettiler, bütün kuller qarıyor. Şunun hatta korkunuz, şunun hatta ne? Mana Allah kelgen sayin, dünya silkingen sayin, bolalar narsa endi u vaqtda, qo'rqinish vaqtda ani deb jilay. Mana tushimda anini izlay boshladim shu vaqtda. Kishi qo'rqqach, nishli? Eng so'nggi jiroq uyining tegi podvalına meni izlarga kirib, qo'rqqachlar bit. Lekin qo'rquv qachon shuni xatli qoldi? Mana ko'rasiz tegi kechalarda shunday video ko'rsatar. Kechalar qachon qotib turib qo'rqalarda, qotib qolalarda ovalar. Shunday. Mana
Bu da tышта шул хәтле каты курку булды. Әлем баласы эзләмәде өйгә кашырга, каядыр әйбер астына керергә, ниндидер әйберләр белән томаланырга. Юк. Просто куркып, шауып җириләр. Бер әйбер стенага бәрелеп, икенче стенага бәрелеп. Шуның хәтле каты куркыныч дәһшәт. Менә шушы вакытта әнине эзләп вакыт үтте. Менә әнине таптым дигәндә генә тавыш чыкты бөтен дөньяга. Бөтен дөньяга тавыш таралды. Шуның хәтле тавыш такая сильная, звук. От этого звука не то что теге селкенү ниләр, а менә шушы кешеләр просто томалап, ниләрен томалап, кулакларын, башларын томалап, җиргә бөтенесе ятты. Бер хайванлык бер нәрсә калмады. Өйләр ишелде. Бу тагын да курку. Менә шушы тавыш таралганда, менә шушы баткан кояш икенче яктан чыга. Менә шушында кире чыга башлады. Шушы тавыштан. Яңадан чыга башлады. Җирләр селкенеп ярыла башладылар. Менә кемдер бозда йөзләр кичкенә чакта бозга басканда бер бозга басасың, шулай бит. У бата башлый, икенчесенә сикерәсең, икенчесе бата башлый, күтәрелә башлый, икенче ягы. Менә нәк җирдә менә шулай ярылып, синең баскан җирең чүкитеп тияга күтәрелә. Икенчесенә сикерәсең, өченчесе аттан, астан ут чыга. Кызу ут. Өстән әйберләр ява башлады. Без әз камнепад дибез инде. Таш. Бөтен кешеләр селкенгән, бөтен кешеләр харап. Беркем бер нәрсә булмый. Менә шушыннан шушы тавыш бетеп, бөтен әмер караңгылыкка ятты. Бер мистәй. Инде менә шушыннан соң мин уяндым. Менә шушы уянганнан соң йөрәк шушы менә хәзерге вакытта үзебезнең балаларыбызның карыкнары йөрәк дөп тибә. Акырып җылап шушында әнине эзләде. 7-8 яшьтә обычно бала җыламый инде. Но бу төш миңа шуның хәтле каты тәэсир итте. Шуның хәтле миңа куркыныч булды. Ул курку бүгенге көндә хәтле минем йөрәгемдә. Туйдым мин аны кебек булды төшендә. Мин аны кичердем кебек булды. Менә кайчан безгә хәзрәтләрме, үзебезме без аны карыйбызмы китапларда укыймыз кыямәт көнендә. Шулай бит. Без әйтәбез, әнине куркыныч. Ләкин ахырына хәтле төшсәң, менә шушы әйберләрне фикерләп, уйлап карасаң, ул бит бөтенләй икенче төрле куркыныч. Это невообразимый страх. Күргәнегез бармы икән? Бешенство белән авырган хайваннар, животные, которые умерли от бешенства. Видели ли когда-нибудь? Бер тапкыр мен шушы мин күрдем, үгез бешенство белән эшләгән нәрсәдерме белмим, и бешенство белән авырый. Мондан аның вич теге авыздан гөбекләр чыга. Глаза красные. И аны бәйләп куйдылар, вот нишләргә менә. Авыл кешесен һәр вакытта теге суйсаң бетте, ул аны кешеләрне нитәсен харап кыласың, нитәсен бу куркыныч әйбер. Ләкин шундый зур здоровый үгез жалко. Менә шушында бәла вакытында күзгә карап утырдым. Менә шуның хәтле каты куркыныч, хәтта моны передавать итә. Күзгә караш кына, сөйләү дә түгел. Шуның хәтле ул хайванның күзендә ужас, страх, что миңа ул бик куркыныч. Белмәйсең, не знаешь, нәрсә анардан көтәргә, что будет. Менә Аллаһ Субхана ва Тааля безгә дә кыямәт көнендә дәһшәтләр тора сөйли. Пәйгамбер Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям хадисләреннән, Куръани аятлардан килә, кайчан Исрафил алейхиссалам сурга өрә, когда один из ангелов дунет в рог, кыямәт көне башлана. Начнется яум аль-кияма. Яум аль-кияма. Yani көн, кыямәт көне, последний день, последний что безне сорашакларбыз. Менә кем яшибез, без яшибез бу дөньяда 50 ел, 60 ел, 70, 80, 90 ел. Менә 90 елда ничә көн? 365 елда бер көн. Меңнәгән көннәр яшибез. Ләкин бөтен меңнәгән яшәгән көннәр бер көн өчен генә. Весь смысл жизни бер көн, яум аль-кияма көне өчен генә. Все будет зависеть от того, как с ним пройдешь у көнне. Что будет с тобой? Как с ним отчитаешься? Как с ним ответишь за свои деяния? Тысячи дней ради одного дня. Насколько Всевышний Аллах Субхану ва Тааля бизнес создал ради одного дня, яум аль-кияма.
чтобы biz javob bera oldik за все свои деяния. Dunyoning maqsadi shu kunning bir kun bizning bir kunga javob bergan o'zimizning amallarimiz uchun, so'zlarimiz uchun, o'zimizning ishlagan ishlarimiz uchun, qo'llarimiz bilan qilgan amallarimiz uchun. Mana shu surga o'rgangandan so'ng butun dunyo Allah subhanahu va taala yo'q edi. O'lim farishtasini chaqirib Alloh da so'ray, kim qoldi bu dunyoda deydi. O'lim farishtasi aytdi, ya Allohim, qoldi bordik Isrofil kim surga urdi. Hammin Allah taala aytdi, o'tir Isrofil, o'tir Isrofil farishtani. Isrofil farishtaning jonini olar. Shundan so'ng Alloh taala aytdi, kim qoldi bu dunyoda? Ya Allohim, men qoldim, ham bordik sen qolding. Allah subhanahu va taala tovushini ko'tarib, bu durustlikda bu dunyoda bordik bir mening ham bir narsada yo'q edi. Bugundan men baribir tek men ham bir narsada qolmaydi. Ham o'lim farishtasining jonini oladi. Biz bilamiz, bizning aqidamiz, bizning dinimizning e'tiqodi bo'yicha nashi verovijdeniya narsada bir narsada bo'lmadi. Не было ничего и был лишь один Аллах. И все к тому вернется, что Всевышний Аллах Та'ala o'zigina qoladi. И ничего не будет. Все исчезнет. Бітеді. Ma'nasi, shunda Alloh subhanahu va taolo so'raydi. Qo'ya qarullar, sarlar, qo'ya sultonlar, qo'ya aytdilar kim men Robbi deb aytuvchilar, qo'ya aytdilar men oshatuvchi deb aytuvchilar, qo'ya men aytdilar tuzuvchilar, qo'ya men aytdilar yasovchilar deb aytuvchi kishilar, qo'ya Alloh deb Alloh taolo so'raydi. Men Robbi dunyoning deydi. Men Robbi amal qiluvchi, men oshatuvchi, men rizqlantiruvchi. Bugun bordik mingina Tsari Malikul Malik. Ham shundan so'ng Isrofil farishtani yog'dan borliqqa keltirib surga o'rga qo'sha. Isrofil farishta alayhissalom ikkinchi taqir surga o'ra. Ham surga o'rgandan so'ng butun dunyo yog'dan borliqqa keladi. Lekin endi bugungi dunyo to'g'ri. Endi yer o'tdan yasalgan bir jayma shekilli jayilgan. Mizonlar anda qo'yilgan. Endi butunlay programma, butunlay природный nelar ikkinchi turli zakonlar. Ham qachon Isrofil alayhissalom ikkinchi taqir o'rgandan so'ng Adam bolalarini Alloh subhanahu va taolo yerdan yog'dan ko'taradi. Nishib o'lding sen? Sen shayton bo'lsaqsan. Ham Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam aytadi, har bir kishi o'zining gunohisini, o'zining amalini barabarini kelashakdi. Каждый придет к Аллаху с тем, с какими грехами ушел. Если киши был зина лучше, совершал себе прелюбодеяние, смотрел на недозволенное, совершал зина, то он придет ничек, его срамные места будут на их лице. Битин булмый, күзден, бурының, ауызын булмый. Нәрсе була? Битиңдә башың урына нечкә органнар була. Туалетка йөри торган органнар була битиңдә. Ул органнар эшрек була, гөлойга баткан була. Униженный халат. Кемдер ялганлады, гайбат сөйләде. Аларның битләре, башлары дуңгыз башы шикелле килерләр. Маймыл башы шикелле килерләр. Кемнәр үзләрен бийек итеп йөрделәр, кемнәр возвеличивались, ходили кичливо по дөньяда, будут меньше муравья в этот день. Их никто не будет замечать. Таптыячаклар аларны. Никто их не будет замечать. Аллах субхану ва тааля кояшны настолько сближит кешеләргә, что люди начнут потеть. Их пот будет достигать от разных уровней их греха. Если син грешник, син будешь полностью в поту, в гное, в крови. Если син чуть-чуть грешил, возможно, сина будет дышать носом. Сколько син грешил? Будет те, которые тахаратларын алып, ибадаткан намаз укучылар прибудут в блаженстве. Yani жиңгеллек белән киләләр. Аларның Қоллары тахарат алган җирләре якты ай нуры шикелле яктырып килерләр. Без кайсыларыннан булырбыз? Кайсы төркемнән без булырбыз? Менә шушы көнне без килгәннән соң, люди будут төрле испытаниялар проходить кыямат көнендә. Әйттеләр галимнәр,
Кыямат күнінде 50 пункт болады. 50 вот этот поле испытаний. Біз білеміз алардың көбісін. Шабе, мизан, когда сені өлшешектер, твои благие дела, твои плохие дела. Өлшешектер, яхшылық, нашарлық ішлері. Болашақ, сират көпірі. Мост сират, подобно лезвию. Кто-то будет как молния проходить. У кого благие дела много, кто уверовал в Аллаха, Аллахқа шанышларға. А кімдір? Через трудности. Тайпала, жығыла, крючки навешенные, которые будут сильно цеплять, а оставь джаханнам, многие не пройдут. И еще шуның хатры 50 урын. Каждый пункт, каждое поле, которое шунда бар, будешь 1000 лет проходить, 1000 лет спрашивать будет Аллах Субхану ва Тааля. Шуакара қиямат күні, говорится, 50 000 ел болашақ. 50 000 лет будет судить Аллах Субхану ва Тааля. Бір тиын үшін, бір сум үшін, за каждую мелочь. Не? Аллах Субхану ва Тааля Зәлзәлә сүрәсін хаммамыз біләбіз. Бір хатта тузан бір түгі хатлы да, будешь отвечать, если сделал изгі ғамал, яқшы эшләдің тузан бір түгі хатлы, совершил благое дело хотя бы в пылинку, Всевышний Аллах Тааля заметит, увидит это и будет тебе дарована степень. Но если совершил хотя бы в пылинку, плохое, украл, своровал, опечалил кого-то, то Аллах Субхану ва Тааля увидит это, все увидит это, и нишли, будешь унижен. Қиямат күні бек ауыр күн, қиямат күні бек азап күн. Әтесі балалар турында ойлай алмас, балалар аталары, аналары турында ала алмас. Каждый сам за себя будет. Никто никого не сможет ярдәм итәргә, булышырга. Весь смысл твоей жизни вот в этом дне, который продлится 50 000 лет, 50 000 лет. 50 000 лет. Бір сум үшін. Енді, это же еще яумул қиямат только. Аллах сакласын, ағарда еще джаханнамға кірсәң, что же там будет? Если яумул қиямат настолько трудный, настолько он біздің үшін ауыр, сынаулы, қиямат, там джаханнам уты. Когда джаханнамда придет суд, қиямат күні, когда уже суд начнется, Всевышний Аллах Субхану ва Тааля скажет ангелам: принесите джаханнама, активируйте джаханнам утын. 70 000 поводий, шылбырлар белән. На каждом поводье 70 000 ангелов обкидалар. Джаханнам утын. Джаханнам утын. Джаханнам будет в образе Аллаха Тааля, образ даст анара. Он, как свирепый животный, как зверь, сразу начнет кишелерді ощупывать. Тауық шупнует, птица же клюет же быстро-быстро насекомыйларына. Джаханнам будет клювать людей, души, кишелерді. Будет двигать джаханнам утына. Самые худшие, самые плохие, неверующие, мунафики сразу будет ощупаны. Джаханнам сразу их будет разрывать. Үзіне. Они, ты считаете, не успеют даже задуматься. Самое худшее место их бросает. Зверь, что он была. То уж она будет трясти все это место. Қиямат күні. Настолько үміт иттербіз. На что будем надеяться в этот день? На что будем? Настадан ярдәм көтербіз. Когда мы на бүгінгі күнде, если біздің бір нәрседер була, вот завтра все, день X, завтра у нас что-то произойдет. Либо человек, который анализы дает, ему есть у него насаба, возможность, у него кто-то сказал, что син ауризм такой болезни, которой нет исцеления. У тебя есть подозрение на рак, или у тебя есть подозрение, что у тебя болеешь какой-то болезнью, которой нет излечения. И вот син анализ сдал, и ждешь. Вот тебе сейчас принесут, и завтра принесут тебя эти анализы. И вот син МТС, у тебя в сердце все равно, ты знаешь, что никто тебе не сможет помочь. Не сильный самый лучший друг, который имеет много-много миллионных денег. Не тот брат, который имеет очень-очень много власти. Никто не может тебе помочь. Ты это 100% уверен. Твой врач, который весь мир излечил. Ну а ты-то болезнь никто не излечил.
На что ты будешь надеяться в этот момент? Конечно же, Харбер Кшинен, это ведь в падающем самолете неверующих нет. Любого человека там будет надежда на спасение от Аллаха. Но яумал кияма сам Аллах тогда будет тебя судить. Әлбәттә, Аллах Тәаләнең газабыннан Аллах Тәаләнең рәхмәте генә коткара. Наказание Аллаха спасет лишь милость Аллаха. Шуңа Аллах Субхану ва Тааля безгә бирде еще одну вещь. Посланник Аллаха Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, пророка, который кыямат көнендә все будут говорить, әйтәчәкләр: минем җаным, нәрсә эшләргә миңа, нишләргә миңа? Азап миңа, авыр миңа, хәсрәт миңа. Мин дигәндә Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям өммәтем турында уйлар, фикерләр әйтер. Без бөтен адәм балалары, мусульманнар һәм мусульман булмаганнар Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям янына барырбыз. Сорарбыз анадан: я Расулуллах, башка пәйгамбәрләрдән сораганнан соң алар: без сиңа берничек тә, без сезгә ярдәм итә алмыйбыз, чөнки бу көнне Аллах шуның хәтле ачулы. У бер кашын да бар ачулы булмады. Сегодня Аллах настолько грозный, настолько он злой, что никогда он так не был грозный. Мин үзем өчен дип куркан әйтәләр пәйгамбәрләр. Барыгыз Мухаммадка, бөтен адәм баласы Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям баргачтан соң, сорагачтан соң, кыямат көне башлансын. Я пәйгамбәр, я Расулуллах, Аллаһтан сора безнең өчен дип әйткәннән соң, Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям Аллаһ Тәгалә янына барып сорыячак һәм Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә аны кабул итәчәк. Күп мусульманнар шу вакытта коткарылачак. Менә әйтте бу галимнәребез, бу макам Мухаммад дәрәҗәсе. Это макам, место, уровень Мухаммада саллаллаху алейхи ва саллям. Все люди, все фәрештәләр, пәйгамбәрләр отказались, боялись за себя. Это очень страшный көн. Лишь один Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям ул көнне Аллаһ субханаһу ва тааля барып сорады. Это уровень Мухаммада, макам Мухаммад дип әйтәбез. Һәм Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям сорыйбыз, Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям шафааты булсын дибез. Кыямат көнендә очень много людей спасутся благодаря свидетельству Мухаммада саллаллаху алейхи ва саллям, просьбе, дуа Мухаммада саллаллаху алейхи ва саллям. Хөрмәтле җәмәгать, 50 ел яшибезме, 60 ел яшибезме? Бу мөһим түгел. Мөһим менә шушы яумил кыяма. Ничек башасак без Аллаһ Тәгалә каршына? Как станет перед Аллахом? Как будем проходить эти 50 мест? Всевышний Аллах Субханаһу ва Тааля, имам Ша'рани әйтте, адам баласы создан для великого. Бүйек эш өчен Аллаһ Тәгалә безне бу дөньяга барлыкка китергән. Но кешеләр, без, посмотрите сейчас, безне как живем мы. Разве безне кто-то из нас думает, что мы сейчас живут для великого дела? Все безне хәзергә уйласаң, для чего живут дисәң, мин живу, чтобы мин эшкә барып, ризык алып кайттым, балаларны ашаттым, гаилә курдым. Шабит. Мы не считаем это за великое дело. Шабит. Это же великое дело, и безнең тышканнар да ниләрдән эшли? Балаларын карый, үстерә, яшәтә. Какое же это великое дело? Великое дело — это поклоняться Аллаху Тааля. Аллах Субханаһу ва Тааляны танып, аның кушканча яшәргә, всегда быть справедливым, всегда быть рассудительным, һәр вакытта хаклык сөйләргә, Аллаһка ибадат кылырга, аның юлы белән барырга. И, конечно же, если кыямат көнендә хочешь быть из числа обрадованных, рәхмәт белән төшкәннәрне булырга кыса, то 60-70 елны курбан кылырга кирәк. Не для этого мира надо жить 60-70 ел, а для одного дня, который киләчәк, придет этот день. Уйлап карагыз, менә мин тойган бу төштә этот страх, и тот страх, который на самом деле будет. Это невообразимо. Кешеләр андый куркынычны күргәннәр булмый. Шуңа күрә, хөрмәтле җәмәгать, башта үземне чакырам, соңыннан сезне чакырам. Дөньябызның максатын белергә кирәк. Надо узнать цель нашей жизни. Узнать, для какого дня мы живем, нинди көн өчен без яшибез. Ничек безгә яшәргә? Как нам жить? Нәрсә гамәл кылырга?
Шуңа күрә Аллаһ Субханаһу ва Тааляны танып, Аллаһ Тәгалә кушкан эшләргә, Аллаһ Тәгалә тыйганнарыннан тыйлырга, көнебезнең бу елларның вакытын кыйммәтлеген белергә һәм бу дөньябызны сатып, ахиратны алырга, ахират өчен яшәргә.